Исәнмесез, эфирда хәбәрләр программасы, студияда Адилия Бирханова. Чыгарылышыбызның төп темалары хакында кыскача. Районның медицина тармагында эшләүчеләр еллык эшкә нәтиҗә ясады. Делаю вот такой вот замок и начинаем обрабатывать. Раз, два. Зей мәктәбендә медицина классы ачылды. Сколько лет вы начали заниматься лыжами? Кечкенә чаңгычылар танылган спорт осталары белән очрашты. Медицина хезмәткәрләре өчен узган ел ничек үтте? Киләсе елга нинди эш планы һәм бурычлар билгеләнде? Булар хакында район үзәк дәвахана хезмәткәрләренең медицина советында сөйләштеләр. Утырыш Республика сәламәтлек саклау министры урынбасары катнашында узды. Узган атнада районның сәламәтлек саклау тармагы еллык шәнлегенә йомгак ясады. Кече коллегия утырышы Татарстан сәламәтлек саклау министры урынбасары Илдар Фатыхов катнашында узды. Район үзәк дәваханасы баш табибы Айдар Фатыхов үз чыгышын демографик вәзгыять белән таныштырудан башлады. Районда узган елда 325 бала туган, 666 кеше фани дөньядан киткән. Диспансеризация һәм башка күп кенә профилактик тикшерүләр халыкның үлем күрсәткечләрен 20%-ка киметергә мөмкинлек биргән. Тик шулай да 46% зәйленең үлеме кан әйләнеше системасы авырулары белән бәйле. Формирование коллективного иммунитета против новой коронавирусной инфекции COVID-19. Снижение темпов ее распространения в 2022 году изменило структуру смертности населения. Первое лидирующее место занимает болезнь системы кровообращения 46,7%. Второе место злокачественного образования 16% и старость 12,3%. Районның баш педиатры Григорий Абрамов үз чыгышында 2022 елда район буенча сабыйлар арасында авыру очракларының кимүен билгеләп үтте. Район буенча 167 физик мөмкинлеге шикле бала исәпләнә. Узган ел 4 сабыйның үлем очрагы теркәлде. В 2022 году заболеваемость детей первого года жизни снизилась. Не зарегистрировано случаев инфекционных заболеваний, отмечается снижение болезни крови и кроветворных органов. Не зарегистрировано случаев врожденных пороков сердца, травм и отравлений. Медицина советы утырышында халыкка хезмәт күрсәтүнең сыйфатын арттыру турында сөйләштеләр. Кадрлар мәсьәләсе дә кискен торуын билгеләп үттеләр. Җыелыш медицина хезмәткәрләрен бүләкләү тантанасы белән тәмамланды. Адилия Бирханова, Александр Тимофеев, Денис Сипатов, Зей хәбәрләре. Зей мәктәпләрендә инде берничә ел рәттән профильле сыйныфлар уңышлы эшләп килә. Әлеге классларның ачылуы кадрлар мәсьәләсен җиңеләйтергә, яшьләрне җәлеп итәргә мөмкинлек бирә ди белгечләр. 3нче мәктәпнең 8нче А сыйныф укучылары медицина классына кабул ителде. Булачак медицина хезмәткәрләрен хәзер мәктәп эскәмиясеннән әзерлиләр. Зейнең 3нче мәктәбендә профильле сыйныф медицина классы эшли. Махсус дәресләрдә укучылар генетика, беренче медицина ярдәме күрсәтү, кеше һәм аның сәламәтлеге кебек темаларны үзләштерәләр. Шулай ук укучыларга химия, биологияны да тирәнтен өйрәтү максат итеп куелган. Мы хотим все-таки этот проект отработать на одной из школ. Как пойдет дальше работа, посмотрим. Где-то исправим свои ошибки, где-то, может быть, углубим изучение каких-то других дисциплин, пока эта работа вот в таком пилотном режиме. Медицина классын булдыру район үзәк дәваханасы, мәгариф идарәсе һәм Чаллы медицина көллиятының уртак проекты. Ул 8нче А сыйныфы укучылары булачак һөнәрләрне беренче адым ясарга мөмкинлек бирә. Көллият укытучылары килеп бу юнәлештә дәресләр бирәләр. 3нче мәктәп укучысы Мария Улитина апасы юлыннан китеп табиб һөнәрен үзләштермәкче. Они дают больше информации, которая нужна как раз таки для того, чтобы сдать экзамен хорошо, успешно. И это все равно полезнее для меня, потому что я же собираюсь сдавать экзамен. Зей кызы Карина Мартемьянова Ярчаллы медицина колледжының соңгы курсында укый. Кулына диплом алгач, район сәламәтлек саклау тармагында эшләячәк. Бүген ул уку тәҗрибәсе белән уртаклашырга кайткан. Лучше начать сейчас учиться, потому что медицина там очень много всего, там очень много, нужно много чего знать. И не только после окончания колледжа или университета. Всю жизнь придется учиться им. Карина Мартемьянова медицина хезмәткәрләренең кулларын дөрес юу буенча мастер-класста күрсәтте. 4, 5 и то же самое. Раз, два, три, 4, 5. Ждем, пока наши руки высохнут и наши уроки готовы к работе. Сынау проекты булган медицина классы уңышлы эшләсә, районның калган мәктәпләрендә булдырырга планлаштыра мәгариф идарәсе. Адилия Бирханова, Денис Сипатов, Зей хәбәрләре. Зейнең юхиди хезмәткәрләре юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозучы машина йөртүчеләрне ачыклау максатыннан юлдан баручы транспорт чарасын туктатып тикшерде. Тикшерү нәтиҗәсендә 17 шоферның кагыйдә бозуы ачыкланды. Толырак киләсе сюжетта.
Зәйдә Юхиди хезмәткәрләре тарафыннан чираттагы тоннель операциясе үтте. Билгеле бер вакыт аралыгында барган тикшерүдә юл хәрәкәте кагыйдәләрен бозуның 17 очрагы теркәлде. Дәүләт номеры укылышсыз булган өчен 5, төзек булмаган транспорт чарасы белән идарә иткән бер машина йөртүчегә карата административ беркетмә төзелгән. Тикшерү барышында 2 шоферның машина йөртү таныклыгыннан башка һәм берсенең исерек хәлдә руль артына утырулары ачыкланды. ОСАГО иминияте таләпләренә туры килмәгән 7 гражданинга штраф салынды. Шулай ук төзек булмаган 2 транспорт чарасы махсус стоянкага куелды. Энергетик мәдәният сарайында Созвездие Йолдызлык Республика фестиваленең район туры гала концерты узды. Гыйнвар аенда башланып киткән фестиваль тагын бер тапкыр районыбызның сәләтле балаларын барлады. Зәйнең яшь артистлары чыгышларын безнең иҗат төркеме карап кайтты. Энергетик мәдәният сарайында Созвездие Йолдызлык Республика фестиваленең муниципаль туры гала концерты. Гыйнвар аенда башланып киткән фестиваль тагын бер тапкыр районыбызның сәләтле балаларын барлады. Телевизион бәйге, вокал-соло, вокаль ансамбльләр, хореография, конференц, иң яхшы видеоклип номинацияләре буенча узды. Таләпчән жюри каршында 200дән артык конкурсант сәхнәдә үз сәләтен күрсәтте. Берсеннән-берсе талантлы аерым башкаручыларның, җыр һәм бию коллективларының чыгышларын тамашачылар алкышларга күмеп карады. Конференц номинациясе буенча концерт номерларын фестивальдә катнашучы нәфис осталар игълан итте. 2 сәгатьтән артык барган гала концерт тагын бер тапкыр Зәйнең талантларга бай булуын күрсәтте. Сәхнә осталарының иңеңнәре февраль ахырында Җәлил бистәсендә узачак фестивальнең зона этабында чыгыш ясаячаклар. Федор Симашов исемендәге спорт мәктәбе берничә буын чаңгычы тәрбияләде. Аларның исемнәре хәзер республикадан читтә дә билгеле. Алар арасында чаңгы ярышлары буенча Россия җыелма командасы әгъзасы Христина Мацокина һәм Татарстан җыелма командасы әгъзасы Полина Лобастова да бар. Тулырак киләсе сюжетта. Спорт мәктәбендә шөгыльләнүчеләр чаңгы буенча спорт осталары Христина Мацокина һәм Полина Лобастова белән очрашты. Очрашуда шулай ук Россия чаңгы узышлары федерациясе президиумы әгъзасы Эдуард Галеев һәм спорт мәктәбе директоры Юрий Худяков катнашты. Кечкенә чаңгы шоучылар бик теләп танылган спорт осталарына үзләрен кызыксындырган сорауларын бирделәр. Аларның бала чагы ничек әлеге спорт түры белән мавыгып китүләре турында сораштылар. Со сколько лет вы начали заниматься лыжами? Я с 9 лет начала заниматься. Я с 8. Христина белән Полина икесе дә Ерак Магадан өлкәсеннән үзләрен белә башлаганнан бирле чаңгы юлларында кызлар. Хәзерге буын балаларга спорт белән шөгыльләнү өчен шартлар җитәрлек, теләк кенә кирәк диләр. Полностью отдаваться делу, нужно любить его. Поэтому вот хотелось бы тоже это донести до них, что не силком сюда приходить, а именно с радостью. Нужно в удовольствие тренироваться. Это самое главное. Если будет удовольствие, будет мотивация, чтобы не через себя не переступать. Ну и главное, чтобы нравилось. Очрашу ахырында Христина Мацокина спорт мәктәбенә үзеннән истәлек калдырды. Көнчыгыш Европа континенталь кубогындагы яулаган беренче урын өчен медален спорт мәктәбе музеена тапшырды. Һәр бала спорт остасының автографы булган открыткалар алды. Адилә Борханова, Денис Сипатов, Зәй хәбәрләре. Бу сезгә җиткерәсе соңгы хәбәребез иде. Районыбыз турында яңа һәм тулырак мәгълүматны сез Зәй яңалыклары сайтыннан һәм безнең социаль шелтәрләрдән белә аласыз. Ә мин сезнең белән сау булашам, сау сәламәт булыгыз.